Кірді шүрәлі, шуңа күрә сөйләуімні Тукайдан башлыйм әлі. Бұрын заманларда, син тумаган елларда, колбаса, доңгыз итләре бик дефицит булганда, бір авылда яшәгән ике карт. Җәмилә Кәкре белән Габдел Бүке. Гомердә алар Фирдәүс Гоммиттан керде аны Фирдәүс. Фирдәүсі бик сәйер егет институт бітірген, ләкин менә ялгау булган бер җирдә эшләмәгән. Көне буе юл буенда йөргән анда-монда сугылып, тәмәке кабып авызына йөргән шунда сызгырып, яра. Әби бабай моңа каранып җибәргәннәр су артыннан. Бу егет иренеп, чирәк алып киткән шунда сугылып. Бара егет, күрде Куртой капата, китте монда разборка. Берсен сугып якты тиз генә, икенчесе иттектерде. Ярар, икенчесендә бәрде бу. Кайтып китте тиз генә. Килеп керде егет өйгә, сөйләнә, мактана. Ике комникны бәрдем ди ул. Бүлмәдә тыныч. Шкафта әби белән бабай утыра убышып. Картлар китте бүтән бүлмәгә. Керде өйгә Сөембикә. Фирдәүс күреп аны бии тагын башлады. Мин булсын ярдәм тегесе. Әйдә киттек урманга. Бер-берсенә дәшеп киттеләр булар җитәкләшеп. Бара торгач, очрадылар Гапатага. Второй разборку үткән монда. Фирдәүс кулларын сызгандып, әзерләнде сугылырга. Әмма юк, хатында мощный икән. Шоты тыныш. Бик караңгы, лекин җиләккә дә бик бай. Әмма халык йөргән монда сыер көтү сыман. Потому что монда яшәгән пәриженнәр. Мин күрмәдем, лекин шулай сөйли әллә кемнәр. Кешеләр куркып кына кайткан аннан, особенно халыкны сүрләткән ди, шүрәле. Ул да һаман яшеренеп урманда ята икән. Ялгыз адәмнәрне күрсә, китекләтә дә үтерә икән. Сөембикәгә күчеп төштә аннан тотылды Сөембикә. Şurayla aşıdan tuttu bölme. Başta mı? Kapık bizdeki tügül. Güzel bugüne buydu, ezer ugel. Bunda Əbi babayla tavuşu işitildi. Firdavuz! Фирдәүсне күреп, аңына китерделәр. Теге паразитны сизеп, эзләргә тегелделәр. Менә бит ул паразит ләкте Әби бабайга. Фирдәүс тә торып, тотындылар ярымга. Менә әкиятебез дә бетеп китте. Яхшылыкны начарлык җиңде.